Башка темаларга күчәбез. WorldSkills илкүләм чемпионатының финал ярышлары киләсе сентябрь аенда уза. Әлегә катнашучылар үз осталыкларын лабораторияләрдә сыный. Татарстан җыелма командасының электроника компетенциясе буенча күнегүләрен хәбәрчебездә күзәтте. Это макет пианино, так сказать, электронном варианте. Иң мөһиме электрон схеманы булдыру дип саный Алмаз Хөснетдинов. Быел ул сайлап алу сынауларын уңышлы узды. Хәзер Алмаз электроника буенча Россия җыелма командасындагы 4 катнашучының берсе. Җыелма командасы сафында барыннан да элек яңа белемнәр алырга телим. Чөнки бу yerдә бик җиңел һәм аңлаешлы итеп укыталар. Алмаз һәм җыелма команданың башка әгъзалары өчен электрон җайланмалар гомерлек һөнәргә әйләнгән кебек. Модельләштерү буенча башка практик дәресләрдә көн саен 8-10 сәгать утыралар. Миңа барыннан да бирәк яңа эшләмәләрне проектлау ошый. Чөнки аларга бар күңелне бирәсең. Үзең өчен яңалык ачасың, яңа әйбер эшлисең. Күнегүләр җиңел булмаса да, нәтиҗәле ярышларда конкурсантларга 3 модульдә аппарат белән тәэмин итүне проектлау, программалаштыру һәм ремонтлауда үз белемнәрен, күнекмәләрен күрсәтергә туры килә. В данный момент, помимо участия в международных соревнованиях в сборной, Хәзерге вакытта халыкара ярышларда катнашудан тыш, җыелма командада яңа юнәлеш, яңа аспектлар барлыкка килде. Импортны алыштыруга игътибар ителә. Без сәнәгатьнең һәм кеше яшәешенең төрле тармакларына үзебезнең җайланмаларны һәм приборларны әзерләүдә эшлибез. Күнегүләр тагын 2 ай дәвам итә. Инде сентябрьдә яшь һөнәр осталары чемпионатының финалы һәм Евразия чемпионаты узарга тиеш. Ләлә Зайнуллина, Станислав Виженский, Ленар Гыйзатуллин, Татарстан яңалыклары.